Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген июль айының 18-е дүшәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да күтәренке кәеф, нәтиҗәле эш атнасы теләп калабыз. Талпаннар татарстанлыларга быел узган елга караганда 1000 ярымга күбрәк кадалганнар. Иң куркыныч авыруларны йыктыручы талпаннардан ничек сакланырга, ашыгыч ярдәмне ничек күрсәтергә? Бу турыда тапшырубызның даими эксперты Илдус Лытфуллин сөйләп китер. Талпаннардан саклану өчен беренчедән аларның кая яшәгәнен белергә кирәк. Талпаннар алар урманда, паркта гына түгел, алар куе, биек үләндә дә яши ала. Шуның өчен әгәр дә сулы, куе үлән булган җиргә барсагыз, анда да талпан эләктерергә мөмкин. Талпан ул тәннең, тиренең иң нәзек өлешен эзли. Иң нәзек, иң менә теге тешләп алырга җиңел булган өлешен эзли. Шуның өчен ул аяк астында да була ала, тез астында була ала, култык астында була ала, муенда була ала. Бут арасында була ала, менә шул тешләр талпанның иң яраткан урыннары. Беренчедән паникага бирелергә кирәк түгел. Күпчелек вакытта талпанның чагуы кеше өчен куркыныч түгел. Без талпаннан нишләп куркабыз? Талпан ул ике төрле бик зәһәр, бик куркыныч инфекция тарата. Аның беренчесе лайм-боррелиоз, икенчесе энцефалит. Ләкин һәр талпанда да менә шушы инфекция бар дип санарга кирәк түгел. Ул инфекциялар алар гаять сирәк очрый. Ул еш инфекция түгел, ләкин алар куркыныч. Шуның өчен без талпаннан куркабыз да инде. Әгәр дә кешене талпан чакса, беренчедән ул талпанны озакка сузмыйча чыгарырга кирәк. Узак вакыт кайдыр йөреп, кайдыр больницага барып торасы түгел, вакыт үткән саен менә шул талпандагы инфекция кешегә иярүенең ихтималы күбәя. Талпанның чыгаруының төрле юллары бар. Талпанны чыгарыр өчен хәзер интернетта специаль инструментлар сатыла. Ул әленди авыр теге инструмент түгел, бары шул щипцы кебегрәк бер әйбер инде ул. Талпанны аны төбеннәнрәк тотып, әкрен генә башын өзмичә, әкрен генә куптарып чыгарырга кирәк. Аны халыкта теге сәгать угы буенча, сәгать угына каршы дигән имеш-мешләр бар. Уңа карамый, аны әкрен генә селкетә чыгарырга кирәк. Талпанны чыгарганда аны сытарга ярамый. Сытсаң, аның ичендәге инфекция иярү ихтималы зурая. Әкрен генә үтермичә, әкрен генә чыгарырга кирәк аны. Талпан чыккач, аның менә бу шаккан җирен, тешләгән җирен бренди антибиотиклы мазь белән эшкәртергә кирәк. Эшкәртеп алырга, чөнки башка инфекциялар да бар. Менә гапа дистриптокок шунда кирип ирен булса, ул да бит әйбәт түгел. Шуның өчен аның шаккан урын әйбәтләп бренди антисептик белән эшкәртергә кирәк. Үзегез чыгара алмыйсыз икән, травмпунктка барырга ярый, әгәр дә ул якын җирдә икән. Әгәр дә мәсәлән ул кайдыр авылда травмпунктка эләгер өчен машинага утырып, шәһәргә барырга, анда чиратта утырырга кирәк икән, ул вакытта бу эш түгел. Талпанны иң якын вакытта чыгарга кирәк, чөнки ул тәндә озаграк вакыт булган саен, аның инфекциясының кешегә күчүенең ихтималы зурая. Шуның өчен озак вакыт талпан белән йөрергә кирәк түгел, аны чыгарга кирәк. Талпанны куып җибәрә торган эффектив мәсләр юк. Талпан бар ишә. Аннары киенгәндә кием тәнне капларга тиеш. Талпан белән тарала торган инфекциялар икесе дә яшьләр өчен дә, зурлар өчен дә куркыныч, әйбәт инфекция түгел икесе дә. Менә бу талпан белән тарала торган энцефалит, ул нерв системасына зур кыенлык, зур зарар китерә ала. Һәм менә бөтен дөньяда була торган хәлендә ул бөтен дөньяда таралган инфекция, аның профилактикасының төп чарасы ел саен талпанга каршы вакцина кую. Талпан белән тарала торган икенче инфекция, лайм-боррелиоз дип атала, ул да әйбәт инфекция түгел. Лайм-боррелиоз эләккән кеше беренчедән инфекция үзеннән үзе зарарлы. Икенчедән ул кешенең менә ковид кебек әйбәт кешенең теге слабый урыннарын тауып, шуларны ачып җибәрә дип әйтергә була бит инде бит. Мәсәлән, лайм-боррелиоздан соң кайбер кешедә артритлар башлана, башка авырулар башланырга мөмкин. Ул менә кешенең нәзик урынын, теге йомшак урынын тауып, шушыңарга китереп суга дип әйтергә була. Без туры эфирдә эшлибез. Хәерле, матур җәй көннәр теләп дәвам итәбез. Әлфия Авзалова. Бу җырчының популярлыгы турында легендалар йөри. Татар эстрадасына яңа юнәлеш кертүче Әлфия Авзалова репертуарында 17 телдә 500-гә якын җыр исәпләнә. Дәртле дә, моңлы да, серле дә Әлфия апа истәлегенә багышланган юбилей концерт программасына әзерлекләр бара. Бу турыда без аның кызы Зөлфия Нигъмәтҗанова Авзалова белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Зөлфия ханым, хәерле көннәр үзегезгә. Хәерле көн, исәнмесез. Киләсе елның 15 гыйнварында Әлфия апага 90 яшь тула. Шул уңайдан әзерлек программагыз бара.
Менә бу концерт программасына нәрсәләр кертергә уйладыгыз? Нинди җырчыларны чакырдыгыз? Кайсы җырлар яңгыраячак һәм гомумән алганда концепциясе нинди әлеге концерт тамашаның? Білесізме, Аллаға тапшырып инде жиына башладық. Біздің көп шаралар үтірге әзір болып тұра. Чөнки 90 ел булыр иде әнейме. Біз программаға кірттік, фестиваль программасында. Концерт бойынша юбилей концерті Мәскеуде болашақ, алай бір сәт. Чөнки Мәскеулер бик яраталар. Әнинең иҗатын тыңларга яратканнар иде. Һәм хәзер инде безнең лауреатлар, фестиваль лауреатлары, яңа җырчылар, менә шуларны чакырып гастрольгә барабыз Мәскәүгә. Шул, менә юбилейный год дип әйтәләр бит инде, менә. Һәм менә сез иң башта сорадыгыз бездән, миннән концерт турында. Алла буйрган булса, киләсе елга БКЗ Салих Сайдашның исемендәге концертлар залында булачак, Алла берсә, юбилейный концерт. Ул инде январьда үтә. Аннары без планлаштырабыз, беләсезме? Менә хәзер Алла берсә рус телендә дә китап чыга. Менә әнинең юбилейына күп чаралар эшлибез инде. Һәм менә фотоальбом хәзер эшлибез. Фотоальбом, чөнки кешегә кызык булырдыр. Бер кашана күрмәгән фотографиялар, менә күп архивлардан карадык, эзләдек, таптык, менә һәр шуны. Әлфия апа үзе исән булганда фотога төшәргә ярата идеме? Беләсезме? Ярата иде. Кашан ул менә әзер иде. Булай китәле моннан, кит төшермәм инде дип әйтәйде. Шулай? Шулай дип әйтәйде. Матур булып төшәсе килгән һәр вакытта. Только матур. Менә теге сәхнә күлмәкләрен киеп, бизәнеп, менә шулай иттереп. Минем дә шәхси архивымда Әлфия апа белән фото саклана. Бик риза булды ул, менә мин аны шулай очраттым. Татар җыры фестиваленең беренчесенә ул катнашкан иде. Мин аны алып бардым, ул җырлады инде әлбәттә. Һәм мин Әлфия апа сезнең белән мөмкинме дип килгән идем янына. Ул бик тә рәхәтләнеп ризалашты, елмаеп. Менә шундый бик матур истәлекле фото бар миндә. Зөлфия ханым, менә шуны сорыйсым килә. Менә 90 яшьте бүген шулай кычкырып әйтәбез бит инде. Легендалар бик күп йөри Әлфия апа турында, бик күп. Һәм шулар арасында мондый да бар. Әлфия апа үзенең яшен, янәмәсә, һәр вакытта да яшереп торган икән. Менә бу чынга ашамы икән, дөрес микән бу? Салават Закич анекдот чыгарды инде шул. Әнинең кайчан туганын беркем дә белми. Ну, туганнары бар инде, конечно. Башкириядән алар белән сөйләшкән идек. Аларда төгәл генә әйтеп бирә алмыйлармы? Беләсезме? Мин Башкириядә метрикасын сораган идем, архивларга, Уфага барып сораган идем, табыгыз миңа ниндидер архивный документлар дип. Вәгъдә бирделәр, таба алмадылар әлегә. Ну, белмим. Әни ул бит детдомда үскәч, безгә менә күпме яшькә син, ну как выглядишь? Менә шулай бир. Үзеңне күп хис итәсең. Менә шулай. Кыяфәтең белән ничә яшь дип шулай дип әйтегез. Ул әни әйтә иде миңа, мәрхүмкәем сөйли иде. Миңа 5 яшь булган. Менә 5 яшьтә мин әнисез калдым. Ятим калды. Сеңлесенә 3 яшь икәнен хәтерли. Менә ансын бөтен нәрсәне хәтерләгән иде. Ну, һәм менә бу аянычны Гөлсирин интепчек баратнагына шул кадәр хатирәләрендә ул аны яза, укыганда ук күз яшьләре ага. Укырганда мөмкин түгел, шул кадәр авыр, менә бу бала чагы бигрәк тә авыр булган. Бәлки шуңа да ул моңлы бала булып үскәндер, ничә уйлыйсыз? Мин уйлыйм, ул үзе дә әйтә иде. Минем авыр бала чагым, менә шул минем иҗатыма бик күп өлеш кертте дип шулай дип әйтә иде мәрхүм. Чөнки ул әйтә иде, моң белән җырлар өчен тормыш мәктәбе кирәк. Вот, дөрес әйтәсез. Эштә нәрсәдер булырга тиеш. Кирәк.
бик авыр Бик авыр булган. Авыр булган, Аннарысын беләсезме, менә бу Казанга укырга килгәндә, пароходта түләргә акча булмады дип җырлап килгән. Уйлап карагыз әле сез шуны. Әйе. Акча җырлауны Әйе. гонорарга тиңләп, аның өчен билет хакын алган, анар шулай итеп. Уйлап карагыз әле Менә сез шуны. шулай, менә Ис шулай. киткеч. Бусы инде матур хатирәләргә керә, шулай бит. Ансы матур хатирә. Әни, беләсез, менә Курчак театрында, әкияттә Илгиз Зайнев куйган иде Әлфия дигән спектакльне. Менә карагыз, Искиткеч матур. Искиткеч. Анда бит курчаклар һәм әнинең тавышы гына. Аның җырлавы, аның фонограммасы бара. Курчаклар уйный бик талантлы, шундый искитәрлек, конечно. Зөлфия ханым, менә сездә абсолют ишетү, сез театраль һәм музыкаль белемле ханым. Әлфия апа заманында сезне үзенең дәвамчысы итеп күргән икән. Ни өчен сез сәхнәне сайламадыгыз? Мин иң башта театральный училищега кердем. Марсель Хакимович Салимжановта укыдым. Фәритләр белән бергә, Найля Пагаряева минем укытучы иде, һәм Илдар Хайруллин. Менә иң башта театр белән хыялландым мин. Аннары театр училищесын тамамлагач, мин кияүгә чыктым. Ирем әйтте, или гастрольгә йөрисең, или ирең белән, гаиләң белән. Без анда инде Мәскәүгә күчтек, аннары чит илләргә барып, анда эшләдек дипломатический службада. Шуңа күрә менә мин шундый юлны алдым. Сайладым. Әни белән бергә җырлый идек без. Әйе, җырлар бик күп кенә бергә өйрәнгәнсез, сез аңа пианинода уйнап. Мин пианинода уйныйм, ул җырлый. Әйдә өйрәт әле миңа менә болгарский җырны, әйдә менә теге английчә бу җырны менә миңа бик ошады, давай Гөлшат апага бирәбез. Әйе, тәрҗемә шундый сырарга. Моментально. Мин әйтәм, әни, менә, например, бар бит әле җыр теге Род Стюарт җырлый аны. I'm sailing дигән шундый это Я плыву по волнам. Мин дулкында барам дигән сүз. Ул аны ничек Гөлшат апа мин аңа тәрҗемә эшләдем рус теленә. И ул менә вот барып чыкты хәзер саубулашу җыры менә әйләнде, понимаете. Аны күбесе беләләр, күбесе җырлыйлар. Әлфия апаның репертуарында иң яратып башкара торган җырларының берсе мәңге яшисе килә дигән. Миңа калса, менә бу Әлфия апаның тормышка карый, сәхнәгә, тамашачыларга карый мөнәсәбәтен ачып бирә торган менә шундый җырларның берсе. Әлбәттә, инде концертта яңгырый торгандыр бу җыр. Яңгырыйлар, Аллаһка шөкер. Яңгырыйлар. Кем концертыбызда чакырыла әле пәккәгә секрет, сер булып калсын. Киләсе килгәндә Алла бирсә сөйләрбез. Ярый. Алла бирсә. Килеп тапшыруыбызны менә безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Концерт тамашалар Мәскәүдә дә, Казанда да зурлап, гөрләп үтсен. Әлфия апаның исеме инде мәңгелеккә безнең тарихка кереп калган. Шулай булсын да дәвам итсен. Сезгә бик зур рәхмәт башкарган эшләрегез өчен. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Һәм инде тапшыруыбызны әлбәттә безнең телевидениедә сакланган Әлфия апа башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Мин исә Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Ты говоришь, что так любишь меня, что готов отречься от жизни. Но у этой жизни я и ты. Как же можно от нее отречься? Яратам дисең син шуның өчен яшәвемнән ваз кичәм.
ümmet var nerseden. Yaratam deysen sen şunun için var dünyamı anlatam deysen sen. Yürürken sen anlatma dünyanı şu dünyada min yaşayım bit anlatma sen ana. Yürürken sen anlatma dünyanı şu dünyada min yaşayım bit anlatma sen ana.